әйе. Енді біздің төп мақсат бұл 100 жылдық мектептің 100 жылдығы, ол бірден бір шундай татар мәгърифәтінің ошағы болған мектеп деп айтамыз. Біз шул мәктепкә җыябыз татар теле укытучыларын. Өлкәбездә алар татар телен укыталар һәм шул мәктәптә эшләүче татар директорларын җыябыз. Һәм безгә инде монда җыелалар төрле кешеләр, тоже нәрсәләр татар теле буенча чөнки кызыксынган. Безнең Яңарыш дигән татар теленә газетасы чыга, аның корреспонденты булачак. Яңа Сулыш дигән телевизион тапшыру, аннан да булачак. Дип генә. И ТМОдан безнең корреспондент корпус эшли, София Харулина ул да булачак. Шундай мероприятие. Инде шул мәктәптә укыган укучылар киләчәк, инде алар өлкән яшьтәгеләрне, и галимнәрне, КФУдан галимнәрне дә чакырабыз. Менә безнең Тубыл шәһәрендә педагогия институтында татар факультеты эшләп алдаймы. Монда Флора Сәгыйть кызы Сайфуллина. Ул хәзер Казанда эшли, менә анда кунакка чакырабыз. Шул килеп китер. Шундай зур инде мероприятие. Монда безнең инде Татарстан мәгариф министрлыгының төбәк ара шул бүлек бар. Шул бүлекне җитәкли Гөлия Фәрхәт кызы Мусина. Шул бүлектән инде мәгарифтән шул үзе киләчәк. Һәм безнең һәр даим катнашалар. Казан шәһәренең директоры, 20-нче татар гимназия директоры Рәхимә Арсланова киләчәк. Тагын да 175-нче мәктәптән бездән монда Әлфия Вахит кызы Мустафина, ул безнең тоже әйдәп баручы татар теле укытучысы. Һәм менә 1-нче татар гимназиясының эшләгән безнең кулы Шәйхиева Фирая Разык кызы, мин алардан гына килдем. Ул безнең Вахит районында элек эшләгәндә Төмән мәктәпләренең кураторы иде. Һәм безнең менә мәктәп директоры, 13-нче мәктәпнең союз директоры Хисмәтуллин Фирая Разыковнаны чакыруын үтенде. Мин аны белән сөйләшеп килдем. Ул да киләчәк. Монда бик бөтен дөнья татар конгрессыннан да киләчәкләр инде кенә. Менә шул очрашуга бик гомердә булмаган очрашу булыр дип уйлыйм, чөнки мондай зур кунаклар белән Татарстаннан кунаклар килеп шундай мероприятиедә катнашуыбызга без инде зур өмет белән карыйбыз. Менә сез инде Төмән өлкәсендә татарларны теге бер йодрыкка дип әйтик инде җыю өчен зур эш башкара торган кешеләрнең берсе буларак беләбез сезне. Менә тагын бу төбәктә нинди чаралар уза менә татарлар белән бәйле? Хәзер әйтәм. Без инде беренчедән инде безнең яраткан Сабантуебыз һәр елны була безнең өлкә күләмендә, була һәм шәһәр күләмендә, Төмән шәһәрендә һәрдәм булып тора, һәм һәр районнарда, 11 районда безнең татарларыбыз яши, барлыгы Төмән өлкәсендә 26 район, 11 районда безнең Сабантуйлар үтә. Район күләмендә, аннары өлкә күләмендә һәм шәһәр күләмендә. Ул зур мероприятие дип санала. Тагын да без нәрсә үткәрәбез? Сөләйман укулары үткәрәбез. Булат Сөләйманов Себер шагыйре. Булат Сөләйманов һәр ел сайын шундый төбәк карату ул бөтен ил күләмендә, анда Казакстанда катнашалар. Шундый Сөләйман укулары дигән фәнни гамәли конференция. Ул ел сайын була безнең баянда, ул инде өлкә күләмендә. Тагын да безнеке шәһәр, Төмән шәһәрендә татар мәдәният үзәге эшли. Алар һәр даим инде бөтен ай сайын нинди мероприятиялар була, анда да без катнашып барабыз. Тубыл шәһәрендә шундый үзәк эшли. Төмән Тубыл шәһәре татарлары өчен 2 үзәк, алар инде нинди генә мероприятиялар булмасын, барысында татар телендә. Шуны без аны алып барабыз. Инде менә соңгы вакытта без бит дин мәсьәләсенә дә бик игътибар бирә башладык. Һәм безнең мәчетләрдә инде һәм гарәп теле курсларын үткәрә башладылар дини галимнәр. Менә шул курсларда актив катнашам, кешеләрне җыярга булышам инде. Шул менә үзем 3нче ел бу курсларга йөрим. Әкрен генә Коръәнне уже гарәп телендә укый башладым. Шул мероприятие дип уйлыйм. Менә бу 100 еллык мәктәпкә сезнең нинди мөнәсәбәтегез? Сез шушы мәктәптә укыган кешеме? Юк, мин бу мәктәптә укымагам, чөнки мин Төмән районында Шыкша дигән мәктәптә укыдым, 8 еллык мәктәп иде, аннары Янбай дигән авылда 10 еллыкны бетердем. Ни өчен монда бик шундый көчле директор эшли, татар җанлы директор.
менә ул директор инде Фирая Разыйховна эшләгәндә без Казанга чакырды безнең директорларны. И шуннан без гөрләп киттек, янып киттек, чөнки Фирая Разыйховна Вахит районында булганда безнең көчле татар мәктәпләрен күрсәтте, ничек эшләргә кирәк икәнен күрсәтте. Шул директор үзе татар җанлы буларак мин аңа инде ярдәм генә сузам, чөнки үзе үз халкын яраткач, үз халкына хезмәт иткәч, менә шуңа инде мин ярдәм генә сузам. Конференцияда оештыру буенча мин җыентык чыгаручы җаваплы төрле анда тезислар, статьяларны корректировать итеп, ул инде без 10га якын безнең шундай 10 елдан артык шундай төбәк-ара фәнни-гамәли конференция диалог культур дип атала. Шуларны чыгару өчен җаваплы статьяларны инде корректировать итеп, татар телендә чыгарабыз, рус телендә чыгарабыз. Бу безнең җыентыкка Татарстаннан катнашалар, шулга әйткән мәктәпләр, районнардан катнашалар, шул сборникта әйтеп кенә. Менә үзегезнең төп хезмәтегезне дә әйтеп китсәгез иде. Сез Минем эшләү бүгенге көндә кайда эшлисез? Минем эшләү урыным Төньмән укытучылар белемен камилләштерү институты, инде русча әйткәндә Тюменский областной государственный институт развития регионального образования, доцент кафедры социально-педагогических дисциплин, педагогия фәннәре кандидаты булдым. Барлыгы эшләү дәвры бу институтта инде 83 елдан башладым, 83 елда эшлим. Менә хәзерге көндә тонка тик эшлим инде. Миңа хәзер төп функционал дип билгеләделәр татар мәктәпләре буенча эшләү. Һәм инде үзем музыка өлкәсендә белгеч буларак музыка җитәкчеләре өчен җавап бирәм. Ул инде балалар бакчаларында эшләүче аларга төрле курслар үткәрәм, повышение бу инде белемнәрне арттыру буенча. Һәм музыка укытучылары белән эшлим. Аларга инде мин лекциялар укыйм, инде ничек дәрес алып барырга кирәк. Соңгы вакытта бик яратып киттем. Электронный музицирование дигән бар инде, шул цифровая технология дигән уен коралы бар. Бу Санкт-Петербург шәһәрендә уйлап чыгарылган музицирование игры на свирели дип атала. Моның авторы Эвелина Смелова. Бу инструментта инде һәрбер кешенең 15 минут эчендә уйларга мөмкин. Һәм менә үземнең татарларны җыеп алсам, инде аларга татар көйләрен өйрәтәм. Рәхәтләнеп татар көйләрендә сылда уйныйлар, әпипәнне уйлыйлар. Һәм бөтен нинди көйләр бар, алар рәхәтләнеп уйныйлар. Мондый мероприятияне мин Урмашлы мәктәбендә дә үткәрдем. Бик яратып аларга өйрәттем. Татар көйләрен итеп кенә алар балалар 15 минутта концерт куйдылар. Туган телне өйрәттем, туган телне рәхәтләнеп торып шул урайда уйнадылар. Итеп кенә бик матур очрашу булды.